Дәвам итәбез. 532 хадис. Ган Әби Умамата. Кала атайту Расулаллахи саллаллаху алейхи вассалам факульту. Әби Умама хәбәр итә, мин ди бер вакыт Аллаһның илчесе янына килеп, шундый сүзләр әйттем аңа. Мурни би амрин анкатигу бих. Миңа ди шундый әмер бирәл ди, Аллаһның илчесенә әйтә, миңа шундый әмер бирәл ди, мин шушы әмерне, шушы син биргән әмерне, син әйткән гыйбадәтне башкалардан аерым, ягъни җентекләп үтәячәкмен, гел үтәячәкмен дип инде әйтә. Кала иглам аннака ла тасҗуду лиллахи сәҗдәтән илля рафака Аллаху биха дәрәҗәтән. Дәрәҗәтән э, ва хатта биха ганка хатиатән. Һәм инде э, һәм инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бел ди, бу сахаба әйтә, бел ди. Син нинди генә сәҗдә, ягъни намазда нинди генә сәҗдә кылма ди. Кайсы вакытта гына сәҗдә кылма, шушы сәҗдәң э, сәбәпле Аллаһ субхана тәгалә синең дәрәҗәңне күтәрер ди. Шушы сәҗдәң сәбәпле Аллаһ субханаху ва тәгалә синең дәрәҗәңне күтәрә. Һәм шушы сәҗдәң аркасында Аллаһ субхана тәгалә синең хата кимчелекләреңне кичерә. Хата кимчелекләрен кичерә. Шуңа күрә сәҗдә адәм баласы сәҗдә кылган саен Аллаһ субхана тәгалә аның дәрәҗәсен күтәрә. Һәм сәҗдә кылган саен Аллаһ субхана тәгалә аның хата кимчелекләрен кичерә. Хәтерлисезме, без менә хадис алдык. Кеше сәҗдә, ягъни руку кылса, сәҗдә кылса да аның иң башыннан һәм менә ул сәҗдәдә вакытта аның иң башыннан һәм башыннан шул вакытта гөнаһлары коела башлый. Менә син сәҗдә торасың, күпме син сәҗдә торасың, шул вакытта синең башыңнан һәм иң башыңнан гөнаһлар коела. Шулай хәтерлисезме, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакыт бер кешегә әйтте, сора диде. Сора диде, нәрсә сорыйсың, миннән сора хәзер диде. Нәрсә әйтте ул? Эй Аллаһның илчесе, ди, синең белән бергә җәннәттә буласым килә диде. Пәйгамбәребез нәрсә әйтте, хәтерлисезме? Миңа булыш диде. Минем белән җәннәттә булыр өчен миңа булыш диде. Нәрсә белән булыш диде? Ничек итеп булыш диде? Күп сәҗдә кылып диде. Күп сәҗдә кылып миңа булыш диде. Шуңа күрә сәҗдәне күбрәк кылырга кирәк. Таип, сәҗдәне кылыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Намаз. Димәк, намаз күбрәк укырга кирәк. Кайбер кеше э, шушы хәдисләрне ишеткәч, э, намаз укымыйча сәҗдә кыла башлый, сәҗдә кылып дога кыла башлый. Бу дөрес түгел. Ягъни пәйгамбәребезнең э, сөннәтендә безгә килмәде. Пәйгамбәребез инде аның сахабәләре э, дога кылыр өчен сәҗдәгә киткән дип. Юк. Шуңа күрә күбрәк сәҗдә кылыр өчен күбрәк намаз укы. Биш вакыт намазыңны укы. Шушы биш вакыт намазында күбрәк сәҗдә кыл. Сәҗдәгә киттең икән, дога яса. Дога кыл, Аллаһтан, Аллаһка дога белән ялвар. Һәм шушы сәҗдә вакытында искә төшер. Хәзер минем бу вакытта башымнан, иң башымнан гөнаһларым кыела дип. Исеңә төшер, менә хәзер минем Аллаһ дәрәҗәмне күтәрә дип. Исеңә төшер, пәйгамбәребез бит сәхабәсенә әйткән, минем белән бергә булсын өчен күбрәк сәҗдә кыл дип. Шуларны искә төшер. Сәҗдәңә ашыкма. Биш вакыт намаз. Шуннан соң шушы биш вакыт намазның сөннәтләре, Шуннан соң башка сөннәт намазлар, төнге тәһәҗҗүд намазлар, күбрәк намаз кыл һәм шул вакытта күбрәк сәҗдә кылырсың. Аллаһу алям.